Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңағасыр телеканалында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диятуллина булырмын. Бүген безнең программада. Татар телен яклап мәйданга. Ничек инде мәктәп милләтне мәктәпсез калдырырга мөмкин? Ничек инде милләтне телсез калдырырга мөмкин? Менә мин хәзер халыкның яңадан уянуын сорыйм. Минем гаиләм илем байлыгы атналыгы тәмам. Ульяновск шәһәреннән Рәмис Сафин. Хәзер без шәһәребезнең 84-нче әтәшкәй, ягъни Петушук балалар бакчасында. Бүген бирдәге сабыйларны тәрбиячеләр Идел буенда яшәүче халыкларның халык авыз иҗаты һәм әкиятләре белән таныштырачаклар. Оренбург губернаторы олимпиадада җиңүчеләр белән очрашты. Мин бу бәйрәмдә беренче мәртәбә мин шулкадәр тырышканыма гына шулай торып монда килдем. Мәскәүдә балалар сабантуе гөрләде. Бу берләштерә безнең балаларны. Әти-әниләре монда бар да килгәннәр. Шундый матур сабантуе. Бәллүр каләм җиңүчеләре арасында үзебезнекеләр. Так что я благодарен в первую очередь нашей редакции Татарова. Тел халыкның, милләтнең иң беренче, иң әһәмиятле билгесе. Тел бетсә, ул телнең иясе булган халык та, милләт тә югала. Мәгълүм булганча, Россия Федерациясенең Дәүләт Думасына милли республикалардагы телләрне ихтыяри укыту турында канун проекты кертелде. Бу татар телендә уку факультатив дәрәҗәсендә калачак дигән сүз. Карар проекты җәмгыятьтә каршылык тудырганга, Дума аны карауны көзгә калдырган. Республикаларның дәүләт телләрен ихтыяри итү турында Россия Думасына кертелгән канун өлгесен кире куагуны таләп итеп, 20 май көнне башкалабыз Казанда митинг үткәрелде. Җыелган халык бу вазгыятькә карата үз фикерен әйтергә ашыкты. Апрельдә Госдумага кергән канун өлгесен гамәлдән чыгару, аны гомумән Мәскәүдәге Дәүләт Думасы карамасқа тиеш, менә шундый максат. Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Моның өчен безнең Татарстаннан сайланган Госдума депутатлары бердәм эшләргә тиеш. Алар 15 дәген аларның урысча әйткәндә право законодательной инициативы дигән бар. Менә безнең әйткәннән бекем дәйештми. Аларны бөтен кеше ишетә, аларны шулай ишетә Газдуманың жетекшілері. Хам алар 15-дәген бұрачағат итеге тиісілер. Факультатив қоқалуы нәрсе деген сөз? Ол біздің дәрістілеріні әтиянелер өздері сатып алырға тиіш деген сөз. Дәулет аларын әзірлемей. Дәулет оқытушыларын әзірлемей. Мәскәүдәге Дәүләт Думасы теләсе кайсы минутта кеше юклыгын, укытучы юклыгын сәбәп итеп, әлеге факультатив дәресләрне алып барудан баш тартырга мөмкин. Бик җиңел генә. Бу туган телләрне мәктәптән куып чыгару өчен эшләнә торган бер сәясәт. Ничек инде мәктәп милләтне мәктәпсез калдырырга мөмкин? Ничек инде милләтне телсез калдырырга мөмкин? Менә мин хәзер халыкның яңадан уянуын сорыйм. Яңадан уянуын көтәм. Мин хәзер мәйданнарга ачлыкка чыгып ята алмыйм, миңа да 70 тулып килә. Хәзер ачлык белән дә әллә нәрсә исбатлый алмыйсың. Халыкның аңлавы кирәк. Миңа калса җитәкчеләр аңлый башлады, без нәрсә югалтабыз. Чөнки менә әгәр бу законнар кабул ителә икән, милләт мәктәпсез каласак. Милләт үзенең милли мәктәбесез каласак, үз телендә укыта торган мәктәпсез каласак. Ә мәктәпсез калу дигән сүз ул мең еллык әдәбиятсыз каласың дигән сүз. Мең еллык мәдәниятсез каласың дигән сүз. Чөнки аны бер ата-ана да бирә алмый. Мең еллык мәктәпле милләт бит без. Безнең Болгар шырында да ул мәдрәсәләр шушы ук мәктәп. Үзебезчә укыттык, теләсәк дин укыттык, теләсәк фән укыттык име. Дөнья халыклары безгә килеп укыдылар. Без бөтен дөньяга гыйлем бирдек. Казахы, кыргызы, башкырты име. Кирәк икән шуашлары, үзбәге, бөтенесе татардан гыйлем алды. Без барып та укыттык аларны. Һәм менә без шушы хәлгә калабыз. Хәзер дә бөтен милләтләр бездән китә, дөресен әйтергә кирәк. Бөтен милләтләр бездән китә, кайчан татар уяныр, кайчан татар безне алып чыгыр дип. Без балаларны тукай телсез, туган телсез калдырырга хакыбыз юк. Безнең телне мең буе, ел буе яклаганнар. Хәзер безнең буын шушының өчен бурыч җавап бирә. Безнең буын шушының өчен җавап тота Ходай Тәгалә каршында, киләсе буыннар каршында, аларның керсез яшьләре каршында. Без телсез калдырырга тиеш түгел.
тарихқа жұмсақ, 1870 жылда да біздің мектепке рус тілін кіртіп, хем рус оқытушыларын кіртіп, күрәш башланған. Шол уақытта көппен мәдресе протест білдірген. Бүгінгі күнде ни өкініш, ни қызғаныш. Біздің үшін Солнце мектебінің директоры Шмаков Павел протест білдіріп жүрі. Татар мектеплерінің директорлары білдірмей. Митингілерге татар оқытушылары келмей. Ойламайлар. Олар бірінші ратта ұтқа ташыларға тиіш, олар жоқларға тиіш. Менің енеше де олар басып тұрға тиіш. Шықайнейінде, лекен неше тәсің аның заманасы шондай болғандыр, чүнкі бұл бетінде бүттін үлкеде ол қазір. Мандағына түгіл, мені татар тілі білегіне түгіл, мені шушы татар тілі болған бүттін үлкеде. Шолы опера театрында, шолы консерваторияда жаптылар бүттін татар бүлікшелерін. Біздің опера театрында татар айбері құйылмай. Хәм башқалар. Мені келдік, екі баламды ертіп келдім. Лекен мені нәрседір келгеш әзігіне кейіпшіп бітті. Қалық ек, ғадетті кеше. Әлі біздің қалық үстеріне шу қадар бі тараф. Әлі үркіде бардыр енді. Лекен күңілінде жаны болған кеше келірге тейш менімше. Хәм аз болсақ та бары бір үзі біздің сөзіне әйтірге керек. Сенке біз енді Күлшікке келіп тұрәлдік, арты оқып күн біздің шегенерге, бүтен шегенерге біздің мүмкіндігі біз ек. Шынкі мәктептер біте екен, татар тілі ұқыту ғамалден шыға екен, демек, яқын келешекте біздің үмітіміз, үмітімізгіне түгіл, көмен біздің ешейші біз құрқыныш астында. Әгер де біз, мұнда да аузымызды емеп қалсақ, мен білмейм, Чүнкі еламаған балаға еме бермейлер бейді. Біздің система сонды. Біз енді еларға тіленірге мәжбір. Шуңа көре, мені бұ, яңа закон проектіна қаршы шығу, әлбетті, хәр иманы болған татарының бұрышы деп өлейм. Теманы дәуам етіп, 21-ші май күні Мәскеуде ғымуми мәғариф системасында она тілдерінің үсіші сәйәси хықуқи аспектлар деген түгәрек істәл өзді. Қатнашушылары Дәулет Думасы депутатлары, татар іштимағи ұйышма жетекшілері, тіл білгішлері хәм башқалар. Оғымдағы елінің март айында Ульяновск шәһәрінде она тілі оқытушы һәм балалар бақшалары мөдирләренең өлкә форумы узған иде. Онда мәктәпләрдә милли телләрне оқыту мәсьәләләре белән бергә бақшаларга этномәдәни компонентны кертү һәм сабыйларга кеше яшьтә она телен өйрәтүнең яңалымнарын куллану тәҗрибәсе хакында сүз барды. Форум қорары қысаларында шушы күннердегіне шәһәрнең бірнеше балалар бақшасында «Минім ғойлем, илім байлығы» деген отналық тәмамланды. Сімбірлілерінің сабыйларға она тілін үйретудегі яңалымнары хақында өз хәбершебіз Рамис Сафин. Дүрісін әйтік, өлкенің ана тілі оқытушылары форумында балалар бақшаларында милли тәрбие беру проблемасы биыл бірінші тапқыр көтерілді. Оны түбекнің татар милли мәдени автономиясы тәқдим етті. Чүнкі бүгін көп милләтлі Ульянскідағы балалар бақшаларында милли мәдени компонент шәһәрдегі 140 бақшаның небары 20-сіне ғана кіртілген. 50 мыңнан артық татар яшаушы Ульянск шәһәріндегі бойтақ бақшаларда тәрбиеленуші сабыйларының 20-30% татар балалар тәшкил етті. Шондықтан бақшаларда милли тәрбие беру, нәнилерге кіші яштан ук татар тілін үйрету заман тәнәбілі иленді. Бұ айрыша бүгін татар тілін мәктеплерден қысырқылап шығарға маташқанда ұтышлы алым. Әрхәлді бұ ұрыс болмаған қалықлар үшін керек. 140 садиктан 20 садикта бар компонент национальный культурный. Аны арттырыр үшін бәтен садикларда болсын дейіп, біз бұ совещаниеда шындай проблема қояшы. Шәһәрдәге балалар бақшаларында милли төркемнәр ашу һәм анда эшне оештыру тәҗрибәсе берничә бақшада инде 10 елдан бирле алып барыла. Бу эштә беренче карлыга шәһәрнең 20-нче Ошкын балалар бақшасы. Бүген алар Минем гаиләм, минем байлыгым проектын тәкъдим итәләр. Тамашада рус, татар, чуваш һәм мордва гаиләләре үз халкының гореф-гадәтләрен, традицияләрен күрсәтә. Когда мы организовали первый фестиваль, было сложно. Родители волновались, они стесняются, испытывают трудности в выступлениях на зрителя. Но когда уже четвертый год это организуется, и мы очень помогаем нашим семьям. Балаларым бик кызыксынып йөри. Бундай конкурсларда катнашканыбыз бар иде, шуңа күрә бу безнең өчен бик кызык. Тамашачылар арасында бакча җитәкчеләре, тәрбиячеләр һәм дәвәниләр булса, сәхнәдә исә ата-аналар һәм балалар. Ульяновск, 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 Ульяновск,
Хәзер без шәһәребезнең 184-нче әтәшкәй, ягъни Петушук балалар бакчасында. Бүген бирдәге сабыйларны тәрбиячеләр Идел буенда яшәүче халыкларның халык авыз иҗаты һәм әкиятләре белән таныштырачаклар. Бу бакчада күп милләтле тәрбия учагы. Шуңа күрә биредә ел дәвамында төрле халыкларның милли бәйрәмнәре уздырыла. Нам необходима эта работа. Эта работа востребована и детьми, и родителями, и педагогами. Она нужна коллективу, она нужна детям, она нужна семьям. У нас прекрасные мини-музеи, в которые родители приносят замечательные свои личные вещи, татарские, чувашские, свои реликвии какие-то домашние. Мында йөрүче балаларның 10%-ndan артыгы татар милләтеннән. Сабыйлар өчен биредә Куршак театрында эшләп килә. Аны тәрбияче Руфия Низамова алып бара. Ә артистлар урынында балалар үзләре уйныйлар. Бегаларга ошы, родителләр булышып, костюмнарда юлиләр. Сабантуй мен уздырам. Сабантуй булганда ашаматлар китерәләр, чәк-чәкләр. Бик әйбәт уза безнең. Идел буенда яшәүче халыкларның мәдәниятен, гореф-гадәтләрен, гаилә йолаларын саклау буенча Татар гаиләсе фондының Ульянск бүлекчәсе дә зур эш алып бара. Һәр вакыт без балалар бакчалары белән бәйләнештә торабыз. Аларның бөтен милли юнәлештәге бөтен бәйрәмнәренә бик рәхәтләнеп киләбез. Бүгенге бәйрәм дә бик каты күтәренке рухлы милли, аның исеме дә бик каты матур. Татар гаиләләренең кунак каршылау йолаларын күрсәтәләр. Шәһәрнең 242-нче балалар бакчасында да ата-аналар катнашында зур гаилә бәйрәме узды. Мондый төр бәйрәмнәрне әзерләү һәм оештыру буенча биредә еллар дәвамында зур тәҗрибә тупланган. Безнең инде бу бүгенге бәйрәмебез бер ел эшләгән эшебезнең имгагы, түгәрәге дигән сүз инде. Без монда алдын балалар 4 яшьтән 5 яшькә хәтле кенә бу получается урта группа, средняя группа инде кала ул. Балалар кичкене, но хәзер күрәсез ничек алар тарашалар, ничек сөйлиләр. Шунсы игътибарга лайык, чараларны оештырганда әби бабайлар һәм ата-аналар да бик теләп катнаша. Ата-аналар безгә бу бәйрәмдә костюмнар тиктеләр, аш-су әзерләделәр. Һәм үзләре дә бу бәйрәмдә бүгенге сәкендә катнашалар, 4 гаилә бүген бездә катнашачак. Атна буе дәвам иткән чаралар азагында аңа йомгак ясап, шәһәрнең мәгариф идарәсе вәкилләре бу эшне алга таба да дәвам итәргә һәм аны башка бакчаларга да кертергә зарурлыгына басым ясадылар. Ә өлкәнең татар милли мәдәни автономиясе шәһәрдәге һәр балалар бакчасына да федераль татар милли мәдәни автономиясе эшләткән әвием әкиятләре дигән өстәл уены комплектларын һәм балалар өчен махсус язылган җырлардан төзелгән ноталы китапларны бүләк итте. Ульян Сылкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Шагыйр, филология фәннәре докторы, публицист һәм җәмәгать эшлеклесе Әмир Мәхмүтов вафат. Татарлар тапшыруының иҗат төркеме Әмир Мәхмүтов туганнарының һәм якыннарының тирән кайгысын уртаклаша. Оренбург өлкәсенең хөкүмәт залында тантана үтте. Анда Оренбург губернаторы Юрий Берг мәктәп укучыларының бөтен Россия югары уку йортлары арасындагы бәйгеләр, татар, башкорт, мордва телләре һәм әдәбияты буенча төбәкара олимпиадаларда җиңүчеләр белән очрашты. Анда 54 укучы һәм аларны җитди сынауларга әзерләүче 48 укытучы катнашты. Бүләк алучылар арасында милләттәшләребез дә күп иде. Тантанадан безнең хәбәрчеләребез видео язмасы. Қазақстан чигінде орнашқан һәм Илек районында татар тілі белән әдәбият дәресләре кергән бердәнбер Әзерке мәктәбендә ана телен укытуны бер кашанда туктатмыйлар. Укытучылары да Казанда белем ала. Нигматуллина Ләйсәрә 8-нче сыйныф укучысы призер булды һәм иҗади конкурста да Роберт Миңнуллинның шигырен укып 2-нче урын алды. Апрель аенда 6-нче халыкара олимпиадада катнашып лауреат булды. Мин рәхмәт әйтәсем килә бөтен укытучыларыма һәм Гүлнара апама.
Татарстан Шикташ Абдулина районының Шоғанлы мәктәбе оқушылары татар тілі һәм әдәбиәтеннән үткәрелгән Түбәк республика олимпиадаларында қуантыра. Татар тілін оқырға керек. Біз татар халқы, шуңа күрә бездә татар қаны ага, шуңа күрә бездә татар тілін оқырға керек. Һәр кешегә дә. Дәресләр җитә, Аллага шөкер. Олимпиада әзерләнү өчен дәрестән тыш әзерләнәбез инде. Башкалардан айырмалы буларак, Асакай районының Яңа Сылтаңгыл мәктәбендә татар теле дәресләренең сәгатьләр саны белән мактана алмыйлар. Ләкин телне өйрәнү теләге башка юлларны эзләргә этәре. Безнең дәресләр инде 1-нче һәм 4-нче сыйныфларда факультатив формасында алып барына, һәм инде 5-нче, 9-нче сыйныфларда берәр сәгать электив курс формасында алып барыла. Һәм без инде бер сәгать менә кружок формасында олимпиадаларга әзерләнәбез инде Алина белән. Әмінде балаларының қызықсынуы бар. Татар тілі мәктепте оқытыла, әмі ұл сағатлар бек әз. Шоңа күрі біз дәрістер біткеш, екі біз апа білен әзірлене біз олимпиадаларға. Сақма районы Татар қорғалы мәктебінің татар тілі әм әдебиеті оқытушысы Хафиза Яхфарова Қазанда өткен бүтін Россия конкурсында өзі де жүмеші болды. Ләкен мұғалим көбірек оқушылары білен ғырылланы. Мәктебінің ерішілген қазанышларының бірсі татар тілін фән боларақ оқытуыны сақлап қалу. Біздің Татар қорғалы мәктебінен екі оқушы қатнашты олимпиадада. Февральда алар призер болғандар еді. Бұйлысы лауреат грамоталарын алдылар. Қайларға үлесі? Қазан федерал университетінде. Татар филология бөлігіне. Қазанда татар тілі һәм әдебиетінен озған Тибакара олимпиадада да оқушылары сынатмады. Олар жүңіші диплом иесі. Жүңішілері түрлі милеттен. Мен өзім татар ауылында дүнияға келдім. Шоңа көре мен татар тіліні білекей шағымнан оқ үйренген ем. Хәм татар мәктебінде оқып, татар тіліні соқылым. Хәм мен бек ұратам татар тіліні үйренерге. Үйгізді әнді тілді сұлашасын? Үйгізді Азербайджан тілінде көбірек көбісі, әмі өзімін опайым білем, мен татар тілінде де сұлашам. Бұйылы Оренбург үлкәсі губернаторының рахмат хатлары бүтін Россия олимпиадасында жүңіші 6 оқушы білен оларының 5 татар тілі һәм әдәбиәті оқытушыларына тапшырылды. Башқа еллар білен шағыштырғанда әлігі саннар күпке ортығырақ. Оренбургтан Фирузе Абсалямова, Татарлар. Мәскеуінің татар мәктебінде болалар сабантуы ұзды. Түрлі конкурслар, ярышлар, жербүйілі тамашалар, бұларының барысы да болаларға хуш келді. Ең актив ғайлелеріні білім ұшағы администрациясынан рахмет хатлары білін бөлекледілер. Бейрамның көңілі мезгілері келесі видео язмада. Мәскеуінің Муса Жәлел есіміндегі мәктәп оқушылары бұл күнге ярты ел дәвамында әзірленгәннәр, яңа жырлар үйренгәннәр, шиғырлар ятлағаннар, күш туплағаннар. Начали! Бау тарту, қапшы киіп йүгіру һәм башқалар мәктәп қаршындағы спорт мәйданчығында һәр ярыш түренә дә урын җитәрлек иде. Һава торышы да яхшы булды. Милли бизәкле костюмнар кигән оқушылар матур, дәртле биюләре белән кунакларның күңелен күрделәр. Бездә ел саен үтә сабантуй тыя. Без монда бөтенебез дә катнашабыз. Җырлыйбыз, биебез. Безгә бик нык ошый бу сабантуй. Кашыкка йомырка куеп йөгерү катнашучыларда зур кызыксыну тудырды. Көрәш тә булды. Сабантуй бәйрәме укучыларның талантларын аша, аларны берләштерә, тарих һәм гореф-гадәтләребез белән таныштыра, ди мәктәп директоры Роза Шакирова. Балалар үзләренең кем икәнлеген онытмасыннар, татар икәнлеген онытмасыннар. Алар үзләренең бабаларының, ата-бабаларының бәйрәмләре турында онытмасыннар. Билгеле, без бит инде шәһәр балалары, без бер-беребездә чәчмибез дә, урмыйбыз да, безнең бәйрәм түгел инде ул. Әмма безнең тарихыбызда шундый бәйрәм булган, аның матурлыгы. Анар ул бәйрәм бит илге, туган җиргә мәхәббәт тәрбияли. Сабантуйда милли ризыклар да мулдан иде. Аларны балаларның әти-әниләре әзерләгән. Һәр теләгән кеше авыз итте. Бу берләштерә безнең балаларны.
Әтенелерім мында барда келгендер. Сынды матур Сабантуй. Біздің мында екі балабыз ұқыды. Зур малы ұқып шықыларын. Хәзі қызыбыз ұқы. Біз мында шатланып келебіз. Ұшқылға и Сабантуйларына. Бейрамге келген қунақлар орасында түрлі милет вәкілләрі. Балалар Сабантуйының музыкал программасы бұ өзіншелікні есепке алып түзілген. Тотар, рус жырлары башқарылды. Хәтті қозақлар биуде қойылды. Біздің Сабантуй бит ул һәр вакыт интернациональ бәйрәм булган. Күрше авыллардан урысы да килгән, анда чуашы да килгән, марилары да килгән, мукшылары да килгән безнең бәйрәмдә катнашканнар. Шулай ук менә безнең мәктәптә 35 милләт баласы укый. Алар барысы да катнаша, һәм күрше мәктәпләрдән дә рус номерлары белән, казачий номерлар белән, җырлар белән кунаклар килде, без аларга да бик шат. Мәскәүдә бердәнбер татар компонентлы булган мәктәп укучылары күптән түгел профилле бөтен дөнья олимпиадасыннан кайтты. Нәтиҗәләр яхшы. Мәскәү командасы татар телен белү буенча ярышларда төбәкләр арасында җиңүче. Бу укучылар һәм укытучылар өчен дә зур шатлык. Шул олимпиадада бик күп кеше булды. Анда 1500 кеше булды. Рәсәйдән, Эмираттан, Төркиядән, һәммә җирдән килде кешеләр, Финляндиядан да. Анда без күп кеше белән таныштык. Анда без һәммәсе белән дус яшәдек, анда татарча гына сөйләдек. Миңа бик шатландым, что анда татарча бик күп кеше беләдер. Мин үзем татар, и бик яратам үземнең туган телемне, татар телемне, әни телемне. Тантаналы рәвештә шәкшәк чыгару бәйрәмнең иң матур мизгеле булды. Гаиләләргә милли мәдәният атнасында актив катнашканнарга мәктәпнең рәхмәт хатлары тапшырылды. Кунаклар, катнашучылар, балалар да Сабан туендан канагат. Дәвамлы булсын иде диялар. Гүлия Садыйкова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Дәвам итәбез. Талантлы кеше гаҗәпләндерүдән туктарга тиеш түгел. Татарлар редакциясендә шатлыклы вакыйга. Сезнең белән дә уртаклашыйк әле, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Күп еллар Яңа гасыр телевидениесендә хезмәт итүче видеооператорыбыз Владимир Гурьянов бәллүр каләм иясе. Әлеге тантанадан безнең видеорепортаж. Май ае җитүгә бөтен дөнья үзгәрә, чәчәкләргә күмелә. Табигать кенә түгел, кеше дә яңа күңел кичерешләре белән җанлана, рухлана, үзгәрә. Ә бит менә әлеге мизгелне табигатьнең гүзәл күренешләрен үзе генә түгел, башкаларга да күрсәтә, кешенең күңелен сурәтләп таныта алган шәхесләр яши арабызда. Аларның хезмәте бик күп ачышлар белән бәйле. Телевидение ул могҗиза дибез. Ә менә шул могҗизаны тудырушыларның берсе операторларыбыз. Объектив аша караш алардан башлана. Казанда Бәллүр каләм республика журналистлар конкурсына йомгак ясадылар. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы Казанның пирамида мәйданчыгында узды. Татарстан президенты һәм Татарстан Республикасы хөкүмәте исеменнән конкурста җиңүчеләрне Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин котлады. Ул шулай ук барлык журналистларны һөнәри бәйрәмнәре матбугат көне белән тәбрикләде. Тантанада катнашучыларны Татарстан Республикасы Дәүләт Советы урынбасары, Татарстан Республикасы журналистлар берлеге рәисе Римма Ратникова һәм Татмедиа матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы җитәкчесе Айрат Зарипов сәламләде. Бәллүр каләм конкурсының 3 номинациясе һөнәргә тугрылык, объектив аша караш, журналистикада исем дигәннәрендә безнең хезмәттәшләребез дә җиңде. Объектив аша караш номинациясендә җиңүче безнең татарлар редакциясе операторы Владимир Гурьянов. Телевидение это коллективный труд, в общем-то. И я работаю в передаче редакции «Татарлар». И, в общем-то, если бы не эта команда профессионалов, скорее всего, мне бы так не оценили бы. Так что я благодарен в первую очередь нашим редакция которого. Сер түгел, Владимир мондый конкурсларга бәйгеләргә җитди карамый. Аңа алар тормышта мөһим дә түгел сыман иде. Ул сәяхәт итәргә ярата, кыш та җәй дә биштәрен асып биек тауларга менә кара урманнар кишә, табигатькә якыная. Иванов системасы буенча яши торган үзенчәлекле кеше ул Володя Гурьянов. Сюжетларны төшерү вакыты аның өчен бәхетле мизгелләр. Яратып эшли, иҗат итә ул. Мне нравится снимать, создавать портреты, как бы и природа, потому что как бы
портреты это тоже, по сути дела, природа, только немножко выражена по-другому. Мене нәтижесе дә бар. Аны ничек кенә карашса да тәкъдим иттек һәм җиңде. Ә без горур. Редакциябездә лаеклылар байтак әле. Бәллүр каләм конкурсының махсус номинациясе танылу. Быел Татарстан дәүләт киңәшчесе Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиевка бирелде. Гран-при иясе ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррир урынбасары Габделбәр Ризванов булды. Оңа конкурсының символы бәллүр каләм һәм автомобиль ашкышы тапшырылды. Күңелле мизгелләр, үзебезнекләр бит. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Казан. Бүгінге сізнің білен сау болашабыз. Она тілі бізні соқлық, йоқлық, изгілік қылық. Тұтқан оразаларыбыз қабыл болсын. Исәнімен ешегіз.